ошол. Әдәм баласы кайда гына хезмәт куйса да, үзенең бергә эшләгән кешеләрен һөнәри гаиләсенең бер өлеше дип кабул итә. Бүген гаилә учагында танышачак Рәхимовларның да бар андый якыннары. Гөлназ мәктәптә укытучылыкта, Алмаз исә Северный мәдәният йортында халык хоры җитәкчесе. Шушы төркемгә йөрүче апаларга ул безнең кызлар дип яратып, якын итеп эндәшә. Алмаз менә күрдек, бик җитез һәм бик җитез шундый матур апаларың җыела. Шуларны җырлатасың да, бийтәсең дә дип аңладык. Аллаһка шөкер, әле алардагы энергия күп яшьләрдә дә юктыр дип уйлыйм мин. Тормышның тәмен белеп, рәхәт итеп яши торган апалар инде менә бу. Тормышта янып торган апалар дидең син, үзеңә аларда нәрсәләр аласың үлге итеп? Үземә үлге итеп, киләчәктә менә шулай да яшәп була икән дип, алга таба үземә дә менә шулар кебек позитив булырга. Өлкәннәр булсынмы ул, яшьләр булсынмы, синең бит инде төп һөнәрең укытучылык. Әйе. Шушы укытучы эшендә әзме күпме шушы апалар белән чынга ашырам дип уйламыйсыңмы үзең? Мин дөресен әйткәндә, Орча педагогика лиятен тәмамладым да, бер көндә укытучы булып эшләмәдем аннан. Төрле өлкәләрдә эшләп карарга туры килде. Менә әкренләп үзем дә уйламаганда шушы мәдәният йортына эшкә килеп кирдем. Дөрестән дә бу бер караганда педагог эшчәнлеге. Баян белән кызыксынуың нәрсәдән башланды икән? Бәләкәй вакытта бер 3-4 яшь булдым икән, 5 микән, кичкенә гармун алып бирделәр. Минем бер туган апам бар. Ул да кызыга минем гармунга, миңа да кирәк ди. Шуннан соң мин добрый әбигенә әйдә вакытта диван артына качтык та, зур пычак алып килдем дә, мехның ортасыннан кистем мин моны. Яртысын апага бирдем, яртысын үземә калдырдым. Шуннан шулай итеп ул гармун теге авыз белән сызгыртып йөрергә генә калды инде. Урталай бүленгән гармунны апасы белән икесе шулай сызгыртып уйнаса, тора-бара чын баян алып бирәләр. Үзлегеннән шымарган егет буй җиткергәч, һөнәре буларак та музыка өлкәсен сайлый. Аллаһы Тәгаләдән насип яры белән күрешүгә дә баян сәбәпче. Мәдәният сәнгать университетында укыган вакыт баян исезлиләр. Атна ахыры син бушмы бара аласыңмы дим, әйтәм, бара алам. Кая барасын да белмим. Киттек бер Арча районында бер авылга, туйга дип инде. Таһир Гайнуллин Салаватта эшләгән егет ведущий. Шулай икәү барып төштек. Матур гына авыл өендә туй. Мин баянист. Гөлназ кунак булып килгән булган инде ул туйга. Менә шушы туй безне очраштырды, кавыштырды. Иң беренче килеп күрүгә үз шушы кызга төште инде. Шуннан ничек итеп сүз кушым икән дип аптырап йөридем. Карыйм, бөтен кеше ишек алдында бии, җәйкен инде бу, май айы. Шуннан капка төбенә чыккан идем. Шунда скамьяда утыра. Үзе генә. Салкын түгелме дигән булып, шулай итеп сүз кушып, менә шундан башланды инде. Аннары инде йөри башлагач, Алмаз ия килде. Беренче тапкыр. Туйда әти белән әни дә булгач, алар сразу шаттылар Алмазны. Күбрәк әни шатты инде. Менә Алмаз дип, туйдан соң берничә көн үтте. Алмаз менә ия килде. Мин ул вакытта машина белән түгел бит. Туйдан соң баянны калдырдым, аларның әти-әниләренә Казанга алып килергә дип. Ул минем өчен яхшы сәбәп булды инде аларга барырга яңадан. Шул баянны алырга дип килдем дә мин. Менә шуннан без йөреп киттек инде. Шул. Хәйләсе яхшы булган инде егеттең. Без икебез капма-каршы дип әйтергә була. Безнең Гөлназ Кушкар, ул ут кебек инде. Мин инде кысла, мин аны барып тынычландырам, су сибәм. Шулайрак бездә. Утка су сибеп кенә килә бетереп буламысың араларны? Менә Аллаһка шөкер 17 ел киләнеп тора бит әле. Аллаһка шөкер. Алмазның тимерне кызуында сугып, тиз арада очрашуга килүе Гөлназның әти-әнисенең күңеленә дә хуш килә. Кызның күңеленә дә
Җырдагыча бармаклары сайын мәхәббәт аның дигән якты хисләр кирип уялый. Тәүге күрүдә гыйшыклык халәте җайлап кына йөрәк көткән яр икәнлеген аңлауга китерә. Ә монысы инде мәхәббәт гали җәнәпләре. Бер-береңне сагыну, эчке сиземләвең белән тиң пар, яр булуыңны аңлау, сөюдән уралган йомгак гаилә сукмагына илтә. Һөнәрең буенча укытучы икәнсең, Гөлназыйма. Менә шушы һөнәр ул бит инде укытучы кеше, өйдә дә укытучы була, бөтен нәрсәгә өйрәтә. Үзенекен тәкрарлый инде ул. 90-90 булырга да мөмкин. Шунап та шулай. Алмаз кайвакытын әйтә, син эштә түгел, син өйдә. Тонны үзгәртте мине. Укытучылыгымны эштә калдыр дип әйтә. Шулай итеп тынычландырып җибәргәч, елмаеп куя да инде. Тәмле итеп шәйләр эчеп, шулай гәпләшеп утырабыз. Гәпләшеп утыру инде Гөлназның 60 баласының һәрберсен сөйләп чыга инде шунда. Шигә дә кайта, балаларга да бик ошамый инде. Кайвакытын әйтәләр, әни, увольняйсы дип. Күбрәк Әминә әйтә инде, инсаф инде ияләштеме, Әминәгә минем игътибарым җитми. Инсаф, Әминәкәй, әти-әни дә шулай гел, менә мин сезне тирбәтеп торган шикелле, тирбәтеп, өф итеп кенә үстерәләрме? Халашлар. Харап безнең артыннан. Бөтен тәрбия биреп. Гел җайлап кына торалар инде алайса. Әти белән күбрәк киңәшләшәсезме, әни беләнме? Икесе белән дә бер үктер. Әтигә берәүнесе акча сораганда, бер кая барганда, шундый рәхәй бердә. Әнидән мәктәптә уку белән шундый белән дә сорап сөйләшергә икесе белән дә инде. Әти белән әни бала кебек кенә түгел, бергә дуслар да. Беренче серләр әйтеп шулай бер-беребезгә шулай яшибез. Бөтен серләрне әнигә генә сөйлисеңме? Юк, әтигә дә сөйләйм. Дәресләрне кем булыша әзерләргә? Үзем ясыйм. Нәрсәнедер аңламасаң кем булыша? Әни. Эрләгәндә менә начар билге була бит инде кай вакытта. Я эшлисе кирип китә аның арага. Андый вакытта кем күбрәк әрли? Миндә мин алмыйм. Мин 4 алмыйм. 5-кә генә укыйсың? Ай, нигә акыллы кыз икәнсең. Сүзләрен тыңлыйсыздыр инде, алай яхшы укыгач сезне бик әрләп тормыйлар да. Абы яхшы укымый. Юкмы ни? Эшләрдә бармы әллә? Ярар, егет кешегә ярыйдыр инде ул әзрәк. Ничек уйлыйсың? Ярый. Ярыймы? Әти-әнинең һөнәрләрен сез бит инде күреп үсәсез. Кайсысының һөнәрен сайлар идегез менә киләчәктә үскәч? Әллә бөтенләй башка өлкәне күз алдыйсызмы? Кем буласыз килә? Мин режиссерга керәм. Иҗат юлына керәсең килә. Шул инде. Мин җырлыйсым килә. Әтиң моторрак җырлыймы, әниеңме? Әти. Әни дә җырлыйдыр? Әни җырлыймы, ул бик җырлый белми. Ул күңеле белән җырлый инде. Егет кешегә нинди булырга кирәк икән ул? Яхшы уку микән, әллә спорт ягыннан нык булумы? Төрлечә кирәк. Характер шундый булырга тиеш. Дөрес. Үз сүзеңне тотып, беренче эшли башласаң, шуны эшләп бетергә дип. Шундый бер кирәк. Сезнең әти-әниләрегезнең холыклары нинди? Әти йомшаграк, әни катырак. Алмаз үзе әйтмешли, ут белән суның дуслыгы бу. Берен җайлап, икенчен көйләп тормаса, гаилә кимәсе комга терәләсен көттә тор. Шуңа да кавышканда ук моны уеңа теркәү кирәктер. Дуслык дигәннән, балаларың белән дус булу да бик мөһим. Алар сине үзләренең яхшы һәм тискәре якларын гына күреп торучы, мактаучы я әрләүче кеше буларак түгел, эчкерсез сирдәше итеп кабул итсә, гаилә бергәлегенә йөрәк җылысы кушылып, излекле үрелә. Onlar üzerler seyidir bu yıkayda Sağınmaz kişiler bulma sağınsan de Düzeyde ekşanız koyun sen dolaşın koyun Sereridir yanlarında seni sağlıklı söyle Ekşanız koyun sen dolaşın koyun Sereridir yanlarında seni sağlıklı söyle İki arada münasebetlerine şulay gel jırlığına, kiylігіне барамы?
Ну, һәрбер гаиләдә булган кебек, бездә дә була инде, теге гел әкияттә кебек кенә матур гына була алмый бит әйбердә. Ну, нәрсә булса да, без килешәбез. Озакка бармый инде бер әйбердә. Хәзерәк кенә кызып киткән вакытта була дигәндәй. Синең кызган вакытың буламы? Минеке булса да бик сирәктер инде ул. Күбрәк безнең Гөлназ кызурак. Ул ничек тиз кыза, шулай тиз сүнә дигәндәй. Ул кызганда эндәшәсеңме, әллә дәшми калуны хуп күрәсеңме? Элек эндәшеп караган бар, хәзер юк. Нишләп алар? Юк, хәзер бит инде без ничә ел эчендә бер-беребезнең җаен белеп бетердек. Кемгә ничек кирәк, подход барысында шулай. Белмим инде, менә гармония барлыкка килә инде. Хатын-кыз кызганда дәшми калуың кулайрак инде. Анасын, ул суынганнан җайлап кына әйтәсең аны. Аңлатасың инде, ак белән караны. Гади генә тыелган ризыкларны да һәр хуҗабикә үзенчә әзерли. Һәркемнең үз сире дип әйтәбез. Гүбәдия әзерлибез сез килешкә дидегез. Менә сезнең гүбәдиянең сире нидә икән? Безнең гүбәдияне әби бик әйбәт пешерә иде. Менә әби өйрәтеп калдырды баштан сеңлемне. Һаман карап тора иде Гөлнар әби пешергәнне. Гөлнар өйрәнде баштан ук. Аннары ул мине өйрәтте инде. Обязательно агач кашык белән саласың бөтен нәрсәне ди. 5 кашык песок булсын, 10 кашык эреткән май булсын. Менә бөтен сире шунда. Бер аш бүлмәсенә 2 хуҗабикә сыешасыз икән әле. Кырышасыз инде. Мин бит өйдә түгел, һаман эштә, шуңа күрә һаман әни пешерә инде. Әни булмаса, балалар ачтырыла иде. Кияү яратамысың пешергәннәрне? Аллага шөкер. Әбиме ошам бу әйберем булай дип әйткәне юк, Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Нинди ул алмаз менә сезнең өчен кияү буларак? Бик әйбәт. Менә эштән кайтып керә, берәр җиргә барса, гастрольләргә чыгып китә. Әби мин кайттым дип керә. Гөлназ өйдә булмаганда бергә утырып башыбыз каракаш яшәп. Күңелләр нишләп тулып китте икән кияү турында сөйли башлагач? Инде җылытасың. Ну, кызы малай үрнәй минем, битем битенсез яшәп киңәшергә була бөтен нәрсәне. Алмаз ит битте дисәң, итен таба битенсез үз малаем кебек Аллага шөкер. Килен белән кайнананың бер йортта яшәвен без ничектер табигый кабул итәбез. Ә менә әби белән кияүнең бер йортта яшәве. Монысы бик еш очрый торган күренеш түгел. Мин моның бернинди авырлыгын да күрмим. Күбрәк әле моның плюслары бик күп. Менә без бая гына чыгып китсәк тә Гөлназ белән балалар турында кайгырасы юк, нәрсә ашарлар, нишләрләр икән дип, нишләп яталар икән дип. Һәрвакыт үзебезгә дә менә эштән кайтып керәбез. Җылы ризык, чиста үй дигәндәй. Кайбер кешенең үз баласының кадәр түгел. Мин әйтә алмыйм. Мин хәзер менә алардан башка мин күз алдыма китерәм, фәридә торырмын дип. Аныклардан башка, алмаздан башка. Мин бер җиргә бара башласам да, алар белән утырып барам, алар белән рәхәтрәк. Чөнки хәзер бит инде яшьләр күбрәк аерым яшәргә тырыша. Әниләр белән, әти-әниләр белән яшәүне бик хуплап бетермәгән гаиләләр дә бар. Бу нисбәттә ничегрәк? Гөлназ. Юк, алай түгел. Менә Дибаниста ятканда, мен әтигә, әтигемдә беләбез инде үлем хәлендә ятты. Инсульт булгач, әтигә сүз бирдем. Әнине калдырмам дип. Шуңа күрә, нары алмаз белән дә сөйләштек тә, әни белән без әнине калдырмыйбыз. Әйтәм, ярар, без сүз әйтмәде, алмаз, Аллага шөкер. Инде башта, барбыр инде төрле хәлләр була, төрле кеше була, әйтәм, каршы килмәсме икән дип. Юк, у яктан каршы килмәде, юк. Әбине без калдырмыйбыз диде. Шуңа күрә, Аллага шөкер, әни безнең белән яши. Авыр булыр иде миңа да, әни булмаса, кай вакытны миндә менә бит инде балалар да әйткәндер инде кырысрак. Кай вакытны әнигә дә ялгыш сүз әйтәм инде булгалый. Барбер әни, Аллага шөкер, кичерә. Кыз баланың катырак әйтеп куям кай вакыт диюе ниндидер рәнҗетүләр белән бәйле түгел. Сирәк кенә вак-төяк мәшәкатьләр буенча сүз алышуларны күздә тотуы.
Баласы кырын караш ташласа да, әни йөрәгенә әше җилдәй кагыласын яхшы белә. Хуҗабикәнең якыннары хакында дулкынланып сөйләве үк ихлас хөрмәт билгесе. Үз газизләре дә, Алмазның әти-әнисе дә бик кадерле аңа. Кияүне беренче күрүдән үк яраткан кодагыегыз. Гөлназны сез ничек кабул иттегез? Абау. Гөлназны бик яраттык. Шундай менә ачык йөзле ул, жалт итеп кайтып керә ул, әтине хәл, әнине хәл дип. Нинди эш булса да сыпырып эшли ул, өйләрне җыештыра, хәзер ашарга әзерли ул. Казан кызы дип әйтмәссең инде. Аның Казан кызы дип әйтеп булмый. Ну, сыер гына салдырмадык инде, бәлки анасына сауган булыр иде. Әле кайнанасын үзе гәтергән мөмкин. Кайсы бер эшләрдә. Өйрәткәндә ярар дип кенә торасызмы? Сез яшьләр иде, Гөлназ безгә караганда күбрәк беләсез дип әйтәм инде. Гөлсинә ул шундый бөтен кешегә ярый белә торган кеше. Ярый белүдән түгел, инде характерым шундый. Алмазында әнисен ашаган дисез бит әле. Алмазда әйтәм инде. Нигә керми бит инде, берәү белән дә бәхәскә. Бәхәскә кереп, алай итеп тавышланып җырмый бит инде. Үзегә әйткәндәй алдына караган, эшенешле, бәлки үзенә кирәген әйтә дә белә торгандыр, анысы сүздә юк. Кодагый белән бергә яшәүләренә сезнең карашыгыз ничегрәк булды? Без Аллага шөкер дибез. Аллага шөкер дибез. Чөнки эшкә чыгып китсәләр дә, кайтсалар да, тыныч балалар өчен алар. Даже biz de balalar üstürmeli anıklarına aytik. Avga kaytalar mı sanalar? Kaytalar ataları boş vakitte. Boş bolsa kaytalar. Kalmıyorlar birde. Ezrek işlerge iretəsiz misin ihatta işlerine? Etisi irete. Etisi bilen insaf işli, enisi idenler judurta, savuklar judurta, eninege işliler. Ya gübədiyədə jimişkə şiraz ciddi axırısı. İki arada mənə şuşu jimişli de bulgan, ezgine eşi, limon eşiləri kirib ketken vakitlerin sizge sizdireler mi? Oy, oy. Ben eşkinde vay. Aytam men Allah'a şükür aytam oy sizmin binalarına. İlim aytmış, men görmegen. Sen yaşıp koyalar idi. Yok biz mene 17 yıl yaşayıp şimdi almaz bilen ama türüp dolaşkan vakitte biz yok bu bizden. Tamam mene Ağaç kaşık bilen. İyi mene 5 buldu indi. Sanap şoy sağlam. Yurtta kim sözü istin? Almazlıkı. Bir bu gaz pırılda bulsa da bana bir anası kirek bulsa, bana bir anası sırasa minnen. Meytim etigizden sıradınız mı? Yukarı meytim etigiz nerse diye. Etigiz yarar diyse meytim yarar. Alırsız mı, barırsız mı? Şu an okure baştan etigiz sözü indi bizde. Birinci. O bütün öyle de şolay bulurlar tiyiştir. Dipoda mina. Bizeklerini yasaganda, şu gübədiyəni bürgəndə de her kimden öz bizəgi biteli. İki oradağı münesebetlerde kim kübrek bize jibermişi? Min. Almazda onday romantizm degen, bir yok romantik degen. O özü de şolay deydi. Min romantik түгел. Тормыш агышларын ничек бар шулай сөйли һәрберсе. Ихлас гаилә. Әтием Алмазымны бик яратты дигән Наз. Хәтта мин дөньяга килер алдыннан төгәлрәге игез сеңлем һәм мине малай туа дип көткән. Исемен Алмаз кушам дип ниятләгән. Аллаһы Тәгалә бу теләген кияүе аша ирештергән. Шул истәлекләрне хәзер елмайып барлыйбыз диләр әниле кызлар. Алмаз янына насip булган Гөлназы инде. Şolay дип уйлыйбыз инде. Ясаганда шулай жеңел генә кебек үземе? Ясаганда авыр сынмын мин кебек ясарга. Бәлеш ясарга авыр сынмыйм. Эш пешмак ясарга авыр сынмыйм. Менә ашлар пешерергә авыр сынам. Шундай беләр ясарга яратам. Гүбәдия әзер. Хәзер мишкә татабыз. Дәвәни әби рецепты буенча пешерелгән гүбәдиябез хош исләре белән табын түренә урнашты. Якыннар да урнашты, әлхәмдүлилләх шөкер. Балаларны хәзер бит инде бик күп ата-аналар әйтә, дөресен әйтергә өйрәтә алмыйбыз, нәрсәнедер яшереп калдыралар диләр. Сезнең балалар шундый ачык итеп сөйләшәләр. Эчендәге тышында дисең дә була.
Менә шундый ачык күңелле итеп тәрбияләүнең ысуллары нинди икән? Әллә аны бөтенләй ысулын эзләргә кирәкмиме? Үзеннән үзенә бу. Үзләргә кирәк түгелдер. Алар үз-үзләренә ышаналар. Комплекс юк дип әйтим инде. Шуның аркасындадыр. Безне гаиләдә әти белән әни шулай үстерделәр. Бездә әтигә, әнигә бөтен нәрсәне барып сөйләйдек. Минем дә балалар миңа шулай итеп килеп, минем bütün sırların mena söylәсеннәр иде. Минегә һаман да шулай дип әйтәм. Минем кызым үскәчтә мин белән шулай дип аралашырсыңмы? Яни bütün нәрсәне сән сөйлим ди. Инсафта хәбит инде үсте ул. Барыбер может кайбер белән безгә сөйләп бетермидер. Барыр без алмаз белән кай вакытны әйдә кино караганда шунда әйтәм. Улым синеке булай түгелме? Тегеләй түгелме дип сюжетлар була бит инде. Юк, әни мин алай дим. Матур гына йөрим. Сөйли. Ул яктан алдаганы бугай. Әзгенә хәйлә кулланасыз инде. Җыртта кемнең сүзе өстен сездә? Балалардан сорыйм әле тагын бер. Мисал. Икесенеке, икенче. Төрлечә әйтсәләр, әни белән сөй. Төрле фикерләр булса. Үзенә уйламый. Андый чакта буламы ни? Төрлечә әниләр әйтәр өчен тоже. Буламы үзе? Ике төрле сөйләгәндә, икесе ике төрле сөйләгәндә. Алмаз сәхнәдә бик тыйнак кына елмаеп, хайран җырчыны җырлата инде ул үзе. Якыннарыңны җырлатканың бармы? Җырласалар җырлатам инде мин. Бездә күбрәк инде минем җырлаганны тыңлап утырырга яраталар. Әгәр дә мин кичерә вакытта балалар җанында җырлый торган идем. Юк, кирәк түгел дип алар отказ бирәләр. Бәлки хәзер алай дип әйтмәс? Юк. Чөнки менә аныклар да шул сүз әйттеләр. Шуңа күрә бөтенләй җырламаска булды. Әниләрне генә җырлатабыз инде алайса. Яфраклары күздән кыйган, кәлгәшләре бетен килеш, кышын миләш агачында, утта яна кызыл җимеш, карлы миләш, кыйылман кәлгәшләре, башы җилләр давылларга, ничек кенә ирешмәде. Нишләп җырчы булып китмәде икән Алмаз дип уйлый башладым әле мин бу җырды ишеткәч. Бөтен кеше бит инде җырчы булып кына бетергә димәгәндер. Мин җырчы булуның җырчылар арасында эшләп кухнясын бик яхшы аңлыйм хәзер. Хәзер инде заманалар да башка. Кем булсаң да үз эшеңне җиренә җиткереп яхшы итеп башкарга кирәк дип уйлыйм. Җырчы үз урынында булсын, баянчы үз урынында. Укытучы үз урынында. Менә шулай. Әле күптән түгел генә Башкортстан буйлап Илшат Сафин белән гастрольләрдә йөргән вакытта концерт бетте дә бер хатын-кызы белән килеп керде сәхнә артына. Ой, мин сезне әле күптән түгел генә ТНВ каналында гаилә учагы тапшыруында күрдем ди. Мине мактадылар инде, гаиләгез бик матур ди. Мәтәм бик зур рәхмәт мәйтәм, андый тапшыру бар. Ул минем гаилә түгел. Баянчы Булат Шарипов гаиләсе иде. Әле мин анда барып җитә алмадым дип. Шулай дип әйтергә туры килгән иде. Менә барып җитәргә насыйп булды бит. Әлхәмдүлиллаһ шөкер. Дөрестән дә менә ул алдагы чыгарылышлардагы кебек мактанырлык та, күрсәтерлек тә гаиләләр бар. Һәм аларның берсе нәкъ менә синең гаилә икәненә без инде бүген ышанып кайтып китәбез. Бик зур рәхмәт сезгә шулай итеп кабул иткәнегез өчен. Һәм менә шушы ике арада бер-береңне аңлап та, санлап та, менә әти-әниләр, балалар арасындагы ниндидер теге берсен-берсе борчымыйча гына, матур гына бергәлекне дә саклап яши торган шушы матур хис, матур сыйфатны хәтер дәфтәренә без инде теркәп куербыз. Алла теләсә. Һәм сезнең чыгарылышны да тамашачылар, сине яраткан тамашачылар, безне яраткан тамашачылар ихлас күңел белән, ачыклык белән кабул итәрләр дип өметләнәбез. Шулай ук киләсе гаилә учакларындагы геройларыбызны да. Алар инде нинди булыр? Монысын вакыт күрсәтер. Бик зур рәхмәт сезгә тагын бер кат. Үзегезгә рәхмәт.
Менә бусы прекрасно булды.